Галескер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры тиздән Өфөгә килә. Өфө Нур Татар Дәүләт театры сәхнәһендә 6 спектакль уйналасак. Был туралы бүген безнең каналда Хәерле иртә республика тапшыруында театр директоры Илфир Якупов һәм Татарстандың атказанган артисты Олег Фазыльянов һөйләнә. Тәүге көндә тамашачыларга улар Фәрит Бекчәнтаев куйган «Әтәс менгән ситәнгә» спектаклен тәкъдим итә. Артабан театр труппаһы Миркәй менән Айһылыу Килмешәк, килә ява, тормышмы был бию пәрие спектакльдәрен уйнаясак. Инде 2 ел узып та киткән икән, 2 елдан соң менә тагын килдек. Сезгә Уфага, Уфа тамашачысына үзебезнең премьераларыбызны күрсәтергә. Шуннан дагы Мәҗит Гафури театры безгә апрель аенда киләчәк һәм аны да әйтеп китәсем килә, безнең январь аенда Нур Татар театрындагы безнең сәхнәдә үзләренең зур гастрольләрен үткәреп киткәннәр иде. Дуслык ул инде без уйлап чыгарган бу ике тугандаш республика дуслыгы турында инде без уйлап чыгарган әйбер түгел, бу инде гомергә күптәннән килә торган шундый якын дуслыгы. Уфа тамашачысына без яңа спектакль алып киләбез. 6 яңа спектакль алып киләбез. Шуларның аның кече сәхнәдә дәгән Нур театрында уйнаячакбыз, без шулай ук зур залында да уйнаячакбыз. Кайберләре берничә тапкыр үткәрелә, күрсәтеләчәк, шуңа күрә анда көннәр күбрәк безнең булачак.